Иң авыры Мәскәүдәге татарларны берләштерү. Ничек таркау булган ул халык? Ничек шулай таркау яшәгән? Хәзер дә һаман шулай. Бер-берегезне хөрмәт итәргә өйрәнегез. Бер-берегезне зурлагыз. Сезне беркем дә зурламаячак. Сезне беркем дә күтәрмәячәк. Кайчан сез бер-берегезне зурларга, бер-берегезне хөрмәтләргә өйрәнерсез, шул вакытта Мәскәү татарларының киләчәге булачак. Бик зур рәхмәт. Чтоб никто не с места. Я сам отправлюсь сейчас туда, куда следует, сам на себя заявлю. Вот и конец света. Я был и небом, и землей, и горами, и волчицей Акбарой, великой матерью всего сущего, и Эрназаром, оставшимся на вечном льдах на перевале Аламонгю, и последним сыном моим Кенджешем, которого я застрелил вот этими руками, и Базарбаем, отвергнутым и убитым в себе, и все, что я видел, все, что я пережил на своем веку, все это было моей вселенной. Идегәй кайсы якка юл алды? Самарканд ягына качкан. Самарканд! Менә күрдеңме, олуг хан, мин бу юлы да хаклы булып чыктым. Кабагал колың Аксак Тимергә качкан! Алыштырыгыз иярләрегезне, куыгыз Идегәйне! Ага, ул Тимчуарга атланган шул. Куып тотыгыз да миңа китерегез! Әгәр дә ул Чулман, Чулман ягын, теге ягына чыккан булса, Ул чагында дөньядагы бар нәрсәне вәгъдә итегез үзенә. Теләсә әнә Болгар алсын. Ул гына җитми икән әнә сөекле кызларым Гөләкә белән Ханәкәне дә алсын. Аларын да алсынса, әнә сөеклем Йәникә барсын да алсын, тик монда калсын. Китмәсен Аксак Тимергә. Минем яныма кайтсын. Җафаладылар ул кара җаннар мине. Тәмам алҗытып бетерделәр. Кемнәр соң алар? Кемнәр? Кемнәр алар? Кемнәр? Әй, агайны! Син кая киттең әле? Әй, агайны! Син үзең кем буласың соң? Тукта! Әй! Менә кәмәт! Бусы кем булды тагын? Теге хәшәрәтләре кемнәр иде? Ә, алар аны белә. Курыктылар. Вәт хикмәт. Куып таратты да үзе юк булды. Эй, эй, агайны! Кая менеп киттең әле син? Төш! Төш аннан! Кеше чырмасында пысып утырма! Чырма минеке! Төш! Ә, шунда пысып кына ятырмын дип уйлыйсыңмы? Хәзер мин сине аннан өреп төшерәм. Хәзер, хәзер. Юк, беркем дә юк. Җан иясе юк монда. Чырмага менеп киткәне кем иде? Йорт иясе Бичура дисәң, шул бит үзе. Бичура коткарды мине. Вәт әкәмәт. Югалмасам нишләрсең? Нишләрменме? Менә шулай тотармын да! Янына сусаган пычагың бармы? Пычагың бармы? Эченә када! Эченә када! Бугазына! Куркма, куркма! Син собака. Кеше үтерүче. Әле монда килеп команда итеп уйладыңмы? Мин сине тәкәне бугазлаган кебек. Башламасам, исемем Зарежусь! Ә син бир пычакны! Чуал моннан пычакны. Мә. Тик караны, Тимош. Бу кыланышларың тагын кабатлана торган булса, мин синең белән бүтән төрлерәк сөйләшермен, аңладыңмы? Карарбыз. Минем пычак синең эчәңне актарып да кебек алмас. Мин синең кебек сукин сыннарны күп күргән. Эй, син, дуңгыз, бар, урыныңа утыр. Ә син карсак! Нинди Чалпыдан бер апа бар и, мин шуларга йөридер идем инде. Шуларга. Ул ашатадыр и, аш пешереп торадыр и, гел килүгә, әйдә дип. Анан аның янына инде Туфан да йөрде. Шулай туры килде, ниндер э, кичәдә күрәсең, без Чалпы мәктәбендә укыдык дигән идек. Шул шуннан инде танышып киттек. Ә болай Ниләрдә очрашулар андый зур ниләрдә, дворецларда, ниләрдә булмады. Булганнардыр алар, ну белмим, безнең белән андый нидә мөгаләмәдә булмады. Мәскәүдә татарлар дигән шуны искә төшерәсем килә. 1957 елны декада булды. Татар сәнгатенең декадасы. Менә бая башлаган фикерем ул. Менә шунда үзбәкләрне карадым. Казахларны карадым, кыргызларны карадым, таҗикларны карадым, төрекмәннәрне, әзербайҗаннарны карадым. Менә аларның театры белән чагыштырганда, татар театры бер башка өстен иде. Чөнки аларның күбесендә Татар кешеләре килеп, татар театры төзегән булганнар икән. Икенчесе, менә син әйткән татарлар белән аралаштыгыз инде. Татарларның күп икәнен шунда күрдем. Урам тулы халык, билет юк. Керәбез дип, тәрәзәләрне, ишекләрне ватып бетерделәр. Милиция, конный милиция белән театрны әйләндереп алдылар. Нәрсә дигән сүз? Җитмәсә әле, нигә театрга Ленин ордены бирделәр. Ул орденны ул заманда Союзный республика театрларына бирмәделәр. Нәрсә дигән сүз? Шундый талантлы труппа. Аның турында Мәскәү ниләре тәнкыйтьчеләре, язучылары, халык вообще. Анда ачабыз дигәннәр инде театр менә. Ләкин театрны ачтырмадылар безнең обком кешеләре. Чөнки Камал театрын ташлап, Бөтен талантлы артистлар Мәскәүгә китәчәк. Но ул дөрес фикер булмаган, бөтенләй. Бөтенләй дөрес фикер булмаган. Шунда ачкан булсалар, Мәскәүдә менә хәзер 60 ел театр буладыр. Менә, ул шундый әйбер. Но мин шундан миңа минем күңелемдә калды татар театрына хөрмәтем. Аның артистның артистларның талантлы икәнен күрдем бит мин. Ул беренче беренче курста укыган ни укучы ул шундый зирәк акыллы була. Ул үзен гений дип уйлый һәм һәрбер артистка тамга суга, бәя бирә. Чөнки аның әле пока бернинди ни юк, шиге юк. Ул эшли башлагач кына үзеңнең кем икәнеңне беләсең. Эшләгәнче анда укыган вакытта һәрбер әйбергә талантына бәя бирәбез, бәя бирәсең. Шул вакытта мин шаккаткан идем мондагы талантлы артистларны каян җыелганнар дип. Ну аның бер ние бар икән. Менә хәзер бездә бит җыелабыз Татарстанда гына татарча белүче балалар. Син Россиянең эздә Бөтен дөньясыннан татарча чыгып, сәхнәгә чыгып сөйли алырлык татар җегете, татар кызы табасыңмы? Юк бит. Таба алмыйсың. Ә алар килгәннәр Мәскәүдән, Оренбурдан, Астраханнан, э, Чиләбедән, Уфадан. Берәм-берәм җыелган миллионлаган татарлар арасыннан җыелган чын талантлар булганнар икән. Ә хәзер Оренбурдан да Мәскәүдән дә, Уфадан да килгәннәр бик сирәк бит, бик сирәк. Мин инде әйтмим Чиләбе, нидә Свердловскилардан. Шуңа күрә безнең ни Татарның артистлары нее урыны таралган урыны кими бара. Урыс безне ашап, йотып бара. Телебезне йотканга күрә. Ә керәсең урыс театрына, татар кызлары, татар җегетләре уйныйлар. Нинди генә урыс театрына кермә, менә чыгышлар ясыйм бит инде. Кермә, карыйм, ниләр, рәсемнәрен, ниләр безнең татар кешеләр. Шаккаткыч. Әле менә гына Малый театр килде, күрсәттеләр спектакль, татар кызы, героиня Малого театра. Кеше фәкать үләр алдыннан гына нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлап үлә. Бик каты авырып, үләм икән дип яткан чагында, әгәр исән калсам, үзем турында үзем сөйләп калдырам әле дип сүз биргән идем. Таптым менә монда. Сөйләр сүзләр бик күп ала. Илем ничә сөйләсәм. Озын сүзнең кыскасы шул, күп яшәргә теләсәң, үлем турында уйлама, илен турында уйла. Илен турында уйласаң, гомерең озын була. Тек, энекәш. Башта киемнәреңне алмаштырырга кирәк. Үзеңә бик авыр булыр. Әни. Әкәй. Бер сүз белән әйткәндә, син авыл кешесе. Һәм мәңге авылда калырга тиеш. Синең киләчәгең маңгаеңа язылган. Кул булып тугансың, кол булып үләсең.